Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Шурпа, самса, пармуда, пылау. Районыбызда яшәүче үзбәк халкы Нәүрүз бәйрәмен каршы алды. Нәүрүз үзбәкләрнең борынгыдан килгән милли бәйрәме һәм ул яңа көн дигәнне аңлата. Урта Азиядә, Иранда, Әфганстанда һәм кайбер башка илләрдә бик борынгыдан килгән яңа елны каршылау бәйрәме ул. Нәүрүз көн белән төн тигезләшкән чорга туры килә. Нәүрүз килә, Нәүрүз килә, күктән нурлар сибелә. Үзбәк моңнары, урамда пешкән тәмле пылау исләре, милли кием киеп кунакларны каршы алган үзбәк егет-кызлары. Кайгы китсен, өйгә бәхет, шатлык һәм мул уңыш килсен. Һәркемгә аңлаешлы сүзләр. Нәүрүз бәйрәменең асылында да нәкъ менә әлеге сүзләр ята. Юкка гына Нәүрүзне яңа ел, көн белән төн тигезләшкән бәйрәм дип атамыйлардыр. Без быел беренче тапкыр Нурлатта үзебезне милли үзбек үзбек милли Навруз бәйрәмебезне үткәзәбез. Без монда кунаклар чакырганбыз. Без шу бәйрәм белән без үзебезне милли культура, мәдәният күрсәтергә ирешәбез вә монда бөтен акыл халык белән дуслашып бергә яшибез. Бәйрәмгә татар, рус, чуваш, казах, грузин диаспорасы вәкилләре чакырылган иде. Һәр милли оешма җитәкчесенең үз телендә халыкны бәйрәм белән котлаганда, районыбызда төрле милләт халыкларының дус-тату яшәгәнлекләренә тагын бер кат инанып куясың. Телләре, гореф-гадәтләре төрле булган халыклар бер булып, бердән булып, уртак милләткә әверелде. Һәркемнең йөзендә елмаю, бер-берсе өчен шатлану хисе хөкем сөрә иде. Мин кичә безнең илчеханада булдым. Бу илчеханада илчimiz, hurmatli ilchimiz, bizni konsulimiz, prezidenti именно назначить qilgan odami Nurlat rayoniga katta salom aytdi va bayram bilan qutlab qo'yishni menga iltimos qilishdi. Бәйрәмдә үзбәк халкының барлык милли гореф-гадәтләре чагылдырылган. Өстәл шурпа, самса, пармуда кебек милли ризыклардан сыгылып тора. Учакта тәмле пылау пешә. Үзбәкләрдә Нәүрүзне ничек каршы аласың, ел да шундый булыр дигән әйтемнәр йөри. Нәүрүз бәйрәме үзбәк халкының борынгыдан килгән милли бәйрәме. Махсус әлеге бәйрәм өчен кызларның чәчләрен үрә торган булганнар. Дөрес итеп үрелгән чәчтә төгәл 40 толым булган һәм моның өчен 2 сәгатьләп вакыт кирәк. Хәзер мондый күренеш сирәк булса да, ләкин гореф-гадәтләрне искә алып, чәчләрен вак толымнарга үреп йөрүче кызлар бар әле. Әзер чәчкә түбәтәй киябез дә, үзбәк гүзәле Нәүрүз бәйрәменә әзер. Бәйрәмдә төрле милләт җырлары яңгырады. Шулай да үзбәк халкын иң шатландырганы Үзбәкстаннан килгән махсус кунак Джурджани төркеме чыгышы булгандыр мөгаен. Tataristan yurtuna O'zbekistondan geldim, Xorazmdan. Navruz bayramida dim xursandman sizlar bilan shu yerda birgalikda nishonlab o'tirganimdan. Shu hammangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Yevropada gastrol bilan выступать qildik. 2 marotaba qatnashganman. Berlinda ham выступать qilganmiz. Mana bu saksofonda ham estradna jazовый yo'nalishda shunday выступать qilganman. Чыннан да һәр халыкның үз милли киемнәре, музыка, җыр, бию хәрәкәтләре һәм ниһаять темперамент. Юкка гына милләт ара бәйрәмнәрне төрле чәчәкләрдән торган букет белән чагыштырмыйлардыр. Бу чын мәгънәсендә милләтләр бәйрәме булды. Шундый гади һәм һәркемгә аңлаешлы теләкләрдә, гореф-гадәтләрдә чагыла да инде Нәүрүз бәйрәменең асылы.